Хайрлыкен менің подписчикларым. Міне қарағыз әні. Әбей қазір бітенішке тұтынды. Аның қазір бейлеушер башанды. Бақша іші бітті. Собылашып біндік. Бақша білен міне қарағыз әлі. Ненде матур мачалкалар. Талар түрлі тісті. Мәлерін тісерін жарытымны шылай тұреп. Хайрлы кен сізге сәнлік соғылық тілейм. Матур етіп яшәрге, таныштырмышларда яшәрге насып етсен барчабызға да. Алхамдулиллах, әлі паққа рақат тұрмышлар өзі бізге. Исәнліктер бір келеш, сізге де исәнлік соғылық тілейм. Кімдер мені қоры, кімдер qoramay degендей kimdir. Менә шуның өчен сезгә бәхет телим. Матур яшик. Иркенлек белән яшик. Бүген көн яңгырлы, пасмырный. Әле хәзер әнә кояш төшеп килә, чыгып килә. Менә карагыз әле. Мин телевизор карый, менә бейләүше. Хәзер мин ашарга куярга маташам. Менә көн нинди яңгыр явып китте. Әле яңгыр туктаганга 1 сәгать ярымлап кына. Яңгыры да кирәк хәзер кышкыга әзерләнергә җиргә. Потому что яңгырсыз туңып китсә, тоже бик яхшы булмый. Җирләр менә ярый. Пока сау булып торыгыз. Бәхетле булыйк барчабызда. Ла илаха иллаллаху Мухаммаду Расулуллах. Пока. Яшьләр, картлар дигәндәй кемнәр карый мине карт дип карттыгыз, олы койганнар. Менә шул яшькә иткәч, бер дә картаясы да килми. Картайдым дип тә әйтәсе килми. Менә ул яшь чаклаганда, ой, картайдым дип йөри иде инде. Әле 20-дә тулмаган вакытта картайдым инде дип йөри иде. Какой анда картайган? 40-та тулмаган вакытта, 50-дә тулмаган вакытта, 60-та тулмаган вакытта. Картайдым дия. Менә 67-дә картайдыра башладым дисәң дә ярый инде. Кешеләр әле бу яшькә дә әйтми, әлхәмдүлилләх шөкер. Бу яшькә иткәнемә бик шатмын мин. Ходай тәгаләгә рәхмәт, озын гомерле итсен. Бу дөньяда исән кешегә яшәүләре бигрәк күңелле, бигрәк кызык бит. Яшиселәр гел килеп тора. Аны картайгач кына аңлыйсың. Картайганча бик аңламыйсың. Шул исән булмаганнар гына аңларга мөмкин. Мондай вакыт чиргә санамыйсың инде аны. Шулай яшәп ятасың. Менә шулай итеп. Пока. Гайбләмәгез. Пока. Исәнлек саулык белән яшәргә язсын.